Тотарша бер сүз белмәгән Валяга Тотар авылында эшли яши башлау җиңел булмагандыр. Тик мәхәббәт таулар күчерә. Булачак тормыш иптәше Газизҗан белән танышкач, ул татарча сөйләшергә өйрәнә, хәләленең телен һәм динен кабул итә. Безнең әнкәй гомер буе авылда шушы үзебезнең авылларда фельдшер булып эшләде. Лаеклы ялга чыкканча көн, төн авырулар янында булды. Ул үзе өчен яшәми бугай инде, безнең өчен яши бугай. Татар мөхитендә яшәп, татар халкының гореф-гадәтләрен өйрәнү бик мавыктыргыч булды ди Валя апа. Газизҗан белән алар 4 балага гомер бүләк итәләр. Балаларына да мәгънәләрен өйрәнеп татар исемнәре кушалар. Хәләлемне бик яраттым. Аның динен, милләтен, телен дә хөрмәт иттем һәм үземне татар кызы итеп тойдым ди Валентина апа. Мөселман баласына кияүгә чыктым. Бик яраттым, чыктым. Ин беренче соңгы мәхәббәтем шул булды. 4 бала үстердем. Мөселманча исем куелдым. Икеләнеп тә җырмадым. Мен инде кичкенәдән әнкәйнең хезмәтен күреп үстем. Авыр хезмәт икәнен белеп үстем. Ләкин инде менә шул кичкенәдән аңа карап минем ак халат киясем килде, кешеләргә ярдәм итәсем килде. Әнкәй укыган училищеда укып 32 ел хәзер халыкка хезмәт күрсәтәм инде миндә. Әнкәйнең килене булам инде. Без аның белән 33 ел, менә иптәшем белән 33 ел, Аллага шөкер, гомер итәбез. 3 баланы үстергәндә әнкәйнең өлеше бик зур. Кичкенә генә килеш мин аларны әнкәйгә калдырып эшкә чыктым. 1 яшь тәтулмаган өлкәненә инде. Валентина апа 1956-1964 елларда Исәнсефтә эшли, акушерка вазифаларын башкара. Исәнсеф Искесәет авылларында фельдшер булып эшләгән чорда райондашыбыз 269 баланың киндек әбисе була. Юлда алып бардык, хәзер бебеләргә тотынды инде. Бер хатын нишләргә? Шофер машина фарасын кабызды да үзләре машина артыннан киттеләр ире белән. Без фара алдыннан бебеләттем шулай юлда. Валентина ханым 5 вакыт намазын калдырмый, ураза тота, дини йолаларны башкара. Бүген райондашыбыз Улы Айдар белән килене Римма тәрбиясендә бәхетле гомер кичерә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.